Җәмгыятьтә китап укучылар сирәгәйде дигән фикер киң таралуга карамастан, чынбарлыкта бүген китаплар элекке чорларга караганда күбрәк нәшр ителә. Ә инде тарихи китаплар аеруча рухи яктан кыйммәтле. Мирасыбызны, тарихны чагылдырган әсәрләр дә китап сөючеләр арасында зур кызыксыну уятып кына калмый, үткәнебезне барларга ярдәм итә. Чыгарылышыбызны китап алдым кулыма сәхифәсе белән Әләлә Зайнуллина дәвам итә. Исәнмесез, татарлар батыр халык, алар хәрбилектән бер кайчан баш тартмаган. Татар милләтеннән булган беренче төрек генералы Шакир Паша турында китап тәкъдим ителде. Пензада яшәүче милләттәшебез Фирдәүс Тумиркина үзенең ерак бабасы Шакир Яваев турында Шакир Паша эзләреннән дигән китап нәшер итте. Автор китапка язмаларны 30 ел туплый, архив материалларына, туганнарының истәлек хатирәләренә нигезләнә. Мин бик күп архивларга да яздым. Мәскәүдә дә заниматься ителдем архивларда да, Ленинский библиотекага да. Шакир Паша әтисе үлгәч, Мөхәммәд Шәриф үлгәч, күңеле күтәрелә. Аны запрещать итмиләр безнең илгә кайтырга. Ул анда бик зур кеше булса да инде, ул кайтырга тели. Бу китап да тарихи китап, монда авылым историясы да бик интересный, революция вакытында, коллективизация вакытында. Мөхәммәд Шакир Яваев 1855 елда Пенза өлкәсе Кашкару авылында мулла гаиләсендә туа. Җинак кына татар авылыннан булган Шакир Төркиядә укып, шунда яшәп кала. Киләчәктә талантлы гаскәри Госманлы империясы генерал дәрәҗәсенә ирешә. Әлеге басманың тәкъдир итү чарасында галим Дамир Исхаков Госманлы империясының татарлар өчен ят дәүләт булмавын искәртте. Ул Хорезм шаһлар дәүләтендә булган кыпчакларның башында электән татарлар торганнар. Шуңа күрә алар безгә туганнар. Һәм бу туганлык хәзергә кадәр сакланган. Бу Госманлы дәүләтенә нигез салучы Осман һәм аның якыннары. Алар күп санлы булмаганнар. 400 шатыр белән куяннар килеп чыгып, шунда ныгып урнашып, соңыннан күтәрелгән бер кабилә. 43 бүлектән торган китап татар эшлеклесенең тулаем язмышын күрсәтә. Пенза өлкәсеннән чыккан милләттәшләребез шактый яши, аларның нәсел дәвамчылары яши. Ә инде менә Шакир Пашага килгәндә, ул Пенза, бүгенге Пенза өлкәсендә, Пенза губернасында дөньяга килеп, Госманлы дәүләтенә ул вакытта барып, менә хәрби өлкәдә хезмәт итеп, шундый зур дәрәҗәгә, генерал дәрәҗәсенә ирешкән безнең милләттәшебез үз вакытында төрекләрнең, Госманлының иң танылган шәхесләре Осман пашалар белән бергә хезмәт иткән. Дөньяның төрле төбәкләренә сибелгән милләттәшләребезнең язмышы катлаулы, әмма уникаль. Аларның тормышы һәм эшчәнлеге турында әлегә ныклап өйрәнелмәгән. Әдәбият сөючеләр игътибарына яңа татар прозасына нигез салган әсәр дип бәяләнгән Албастылар кыйссасының 2нче китабы тәкъдим ителде. Язучы Галимҗан Гыйльманов каләменнән төшкән бу әсәр бүген дә идея тематикасы, күңел гаме, өр-яңа мәгънәви ачышлар бирә. Хәтер эзләүгә корылган мәхәббәт тарихының Казан ханлыгы тарихына барып бәйләнүе шулай укучыга кызык тоелыр. Чынлап та бу әсәр мине бәхетле итте. Чөнки халыкның ихтыяҗы белән, халыкка кирәкле, халыкның теләгән, күңел теләге белән туры килде ул. Бу романны язу көч сорый. Монда бик күп серле әйберләр бар. Халык тарихы белән бәйле, халыкның рухи тарихы белән бәйле. Нидер бердәге серле магик хәтта халәтләр бик күп монда. Илебез халкының яшәешен, холык-фигылен, күңел дөньясын үзгәрткән Октябрь революциясе, гражданнар сугышы, коллективлаштыру еллары, Сталин репрессиясе, Бөек Ватан сугышы вакыйгалары Буа романының төп геройлары. Роман авторы Фирдүс Гыймалдинов роман геройларына сынау арты сынау куйса да, намус, вөҗдан, иман кебек кешелеклелек сыйфатларына тугры калуын ачык сүрәтли. Әлеге китапта Хәмидулла белән Сәгыйдулла исемле ике бер туганның шушы революциядан соң аерылышып китеп аймыл булып, тормыш илләренең икесен ике якка ташлавы турында. Һәм шул ук вакытта аларны бәйләүче бер җиптә бар.
Әлеге китапны укыган вакытта телесериал караган шикелле дә буласың. Бу инде авторның телевидениедә эшләве белән дә бәйледер, әйме? Шул мөхитта эшләве белән, шул яктан белемгә ия булуы белән дә бәйледер. Теләсән инде авырлыкны, җәбер золымны сабырлык белән генә җиңеп чыгарга мөмкин дип бүгенгә саубуллашам.